Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Чикләүләре йомшара, бүгеннән балалар өчен күңел ачу үзәкләре эшли. Белем бирү учреждениеләрендә салкын түгел, балалар бакчаларына һәм мәктәпләргә җылы бирделәр. Акчасыз да, ялсыз да. Туристлык агентлыгы шәһәрдәшләрне 10 миллион сумга алдаган. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 24 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шулда узган тәүлектә коронавирусның яңа очраклары теркәлмәгән. Шулай итеп 21 сентябрьгә Татарстаны буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 7021 очрагы теркәлде. Аларның 5905 терелгән, 20се узган тәүлектә. Теманы дәвам итеп, Татарстанда коронавирус аркасында кертелгән чикләүләр тагын йомшара. 21 сентябрьдән моңа кадәр ябык булган балалар өчен уен бүлмәләре, күңел ачу үзәкләре эшли башлаячак. Тиешле карарны премьер-министр Алексей Песошин имзалады. Әмма бинадагы кешеләр саны буенча чикләүләр үтәлергә тиеш. Аквапарклар, кинотеатрлар, цирклар, спорт заллары һәм җәмәгать туклану биналары 70%-ка кадәр туллана алачак. Ачык мәйданчыкларда да тамашачылар саны 100-200 кешегә кадәр артачак. Кафе һәм рестораннарда бер өстәл артында утырган кешеләр санына чикләүләр гамәлдән чыга. Өстәлләр арасы лекечә 1,5 метр булырга тиеш. 65 яшьтән өлкәнрәкләргә исә өйдә калырга киңәш ителә. Ялсыз һәм акчасыз калганнары Чаллыда бер юлы 2 тур агентлык эшен туктатты. Компания хуҗалары клиентлардан юлламаларның тулы бәясен алып, кинәт үзенең ябылуы турында игълан иткән. Гомуми зыян күләме 10 миллион сумга кадәр җитә. Хәзерге вакытта тикшерү эшләре бара. Зыяны күрүчеләр гаризаларын үзәк полиция бүлегенә юллый ала. При возникновении подобной ситуации туристу необходимо обратиться в главный офис туроператора, указанного в договоре забронированного тура, с запросом о поступлении денежных средств и бронировании тура турагентством. После официального письменного подтверждения туроператора информация о том, что денежные средства за тур, купленные в агентстве туроператора, не поступали, необходимо обратиться с заявлением в полицию. Чаллы ТВ телерадиокомпаниясының кайнар элемтәсенә күп катлы йортта яшәүчеләре мөрәҗәгать итте. Алар шикаяте буенча биредә пандусы барлыкка килгәне, тик ул балалы ата-аналарга уңайсызлыклар китерә. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Әлеге пандус 3-4 йортының 7-нче подъезды янында урнашкан. Бирдә яшәүчеләр сүзләренчә пандус бик тар, шуңа күрә аннан коляска белән йөрү мөмкин түгел. Пандус он нужен для коляски закатывать, потому что тут мамы с детьми есть, в подъезде живут, для них это удобно. Но вот факт то, что уголки эти железные, ребенок может упасть, пораниться, плохо сделали. Энтузиаст идарәче компаниясе вәкилләре пандусның уңайсыз булуын белмәгән, андый сорау белән мөрәҗәгать итүчеләр булмаган. Комментарии и в соцсетях были жителям данные. Также была проведена беседа. На данный момент мы заказали материал, то есть вот эту резину, да. Как только ее доставят, естественно, мы все доделаем. Идарә итү вәкилләре сүзләрендә торды. Кыска вакыт эчендә хаталарны төзәттеләр. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Чаллыда җылылык сезоны башланды. Бүгенге көндә 127 балалар бакчасы, 87 мәктәп һәм 45 медицина учреждениесе җылылык белән тәэмин ителде, дип белдерде шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илья Зуев. Торак йортларга җылылык бирү уртача тәүлек һава температурасына бәйле, җылылык вакытында бирелмәгән очракта шәһәрдәшләр үз идарәче компаниясенең диспетчерлык хезмәтенә мөрәҗәгать итә алалар. Саф һава тәнгә дәвам. Күңел радиосы үзенең дуслары һәм тыңлаучылары өчен йөгерү марафоны оештырды. Шара Кызылтау мәдәният үзәгенең урман паркы зонасында узды. Шәһәрдәшләребез саф һавада спорт белән шөгыльләнеп, танылган татар эстрадасы артистлары чыгышларына ял итте. Салкын һава торышы булуга карамастан килүчеләр шактый иде. 2 километр араны яшьләр генә түгел, өлкән яшьтәге шәһәрдәшләребез дә йөгереп чыкты. Гомумән йөгерү ул матурлык, узын гомер, сәламәтлек. Без үзебез сәламәт яшәү рәвеше алып барабыз һәм тыңлаучыларны да шуңа өндибез. Шәһәрдәшләрдән тыш диджейлар да үзләрен сынап карады.
Көптен өзімді көптен егерге қиялана едім, һәм ниһаят менә бүгінгі күн миңа шундай этәргеч булды һәм Алла берсә гатаба да мен иртәгә дә бер секундә егермен дип торам үземдә. Финишта барлык шәһәрдәшләрне күңелле сюрприз татар эстрадасы артистлары чыгышы көтте. Хайваннар белән аралашырга һәм кайнар чәй эчәргә Тулпар ат спорты мәктәбендә шәһәрдәшләр һәм кунаклар өчен гаилә бәйрәме узды. Тулырак калдагы материалда. Болытлы һәм салкын һава торышы шәһәрдәшләрне куркытмады. Күпләр зоопаркта яшәүчеләрне карарга һәм көнен яхшы кәеф белән уздырырга килгән. Арслан Киара барысының да игътибарын җәлеп итте. Бирегә ул 2 айлык булып килә, ә хәзер аңа 6 яшь. Характер очень спокойный, очень хороший, очень нормальный. Когда любишь, хвалишь, да, как все, когда мы же хвалишь, они тоже так же, она тоже радуется очень даже. Тулпар ат спорт мәктәбе гаилә бәйрәмен суд тикшерүләре фондында оештырды. Моның сәбәбе хайваннарны тиешенчә тәрбияләмәү турында сөйләгән социаль челтәрләрдә бастырылган фото һәм видео. Кунаклар хайваннарның ничек яшәвен һәм тәрбияләнүен үз күзләре белән күрде. Здорово, вообще животные, много. А как оцениваете их состояние? На вид же здоровые, хорошенькие. А тебе как нравится? Да. Сытые, да? Да. Даже яблоки не кушают. Что больше всего нравится, смотреть или кормить? Кормить и смотреть. Ачык ишекләр көндә шәһәрдәшләрнең ял итеп хайваннар белән фотога төшү мөмкинлеге дә бар иде. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезгә уңышлы эш атналары теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Пробила бензобак и вам срочно нужен ремонт? Не можешь попасть в квартиру? Или же заболела любимая кошка? Найти все нужные службы вы можете через единую справочную службу. Отправьте текстовое или голосовое сообщение в удобном вам мессенджере, и наши операторы помогут оперативно решить проблему. Телефон 8 900 321 0909.